Һанау имтихандары укучыларның һәм оештыручыларның әзерлек кимәлен тикшерү өчен үткәрелә. Буладнала ошо процедураларда ата-әсәләр дә үтеп караны. Уларның имтиханы дөйем күрһәткечләрдә сагылмаһа ла, өлкәндәрнең һәрберсе тулкынландыргыс мәл кисерде. Имтихан урынына махсус корамалдар аша тикшерелеп инү, вакытлыса булһа ла телефонды һүндереп тору, рәсми таныклык күрһәтү йөрәктәрде яшәрәк тибергә мәҗбүр итте. ЕГЭ бирергә килдем, рус теленнән. Һәм бөтә булган балалар кисерәсәк тәфсиратларны белеп, күреп, үтеп беләсәкмен. Оештыручылар әйтүенсә, имтихандар вакытында төрле күңелһез осрактар булып тора. Рәсми таныклыктарын онытып калдыру, имтихан бирүгә еңел-елпе карау, уның талаптарын үтәмәү кеүек күренештәр мәктәпте уңышлы тамамлауга бер сик булып тора. Ошоны ата-әсәләргә аңлату был экзамендардын төп шартыла. Аудиторияларда утырган вакытта монда камераларның эшләп торуында шулай күрһәтәсәкбез, нисек ул күзәтеп тораса камералар, уларның эшен шулай ук телефондарды индерү һәм уларды индергән хәлдә лә ниндәй уларның кулланып булмаган икәнен барыһын да без уларга таныштырасакбыз. Имтихандар тапшыру процедуралары елда үҙгәреп тора. Был иһә һанау тотасак укучыларҙы ҡурҡытырға тейеш түгел. Киреһенсә, етди ҡаршылыҡтар артабан тағы тырышып белем алыу өсөн бер мөмкинлек ул ти белгестәр. Гөлнур Ишбулатова, Хәйдәр Көмөшбаев, Айнур Һағынбаев, Яңылыҡтар, Баймаҡ районы.